Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Юл фажиғасы. Русакташы Ознакай трассасының 43-ші шақырымында юл транспорт хәләкәте булган. Бу инде безнең Ознакай районында 6-нчы шундый хәләкәт, хөрмәтле ознакайлар. Барыгыздан да сорыйбыз, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозмаска. Җәяүлеләр зонасы. Тезекләндерелгән Герцен урамында транспорт хәрәкәте йөрүе шикләнгән. Реконструкцияләүгә хәтле дә монда халык күп йөридер. Ремонттан соң инде аның саны күпкә артты. Чөнки бу урыннан күпкә уңайлырак һәм тынычрак йөрергә. Иҗади бәйге. Татнефть профсоюзы ветераннары вокал, хореография һәм сүз осталыгында сынаша. Зарядка 1,5 жыл каждый день 1 сағат. Ondan alamıyorum. Ознакай районында үлем очрагы белән юл транспорт хәләкәте теркәлде. Алынган мәгълүматларга караганда, бәхетсезлек очрагы Русакташ Ознакай юлының 43-нче километрында булган. Хәләкәт турындагы сигнал 13 минут узгач ГЛОНАСС 112 системасы аша кизү бүлегендә кабул ителгән. Хәләкәт урыныннан 26 чакрым ераклыкта булган ДПС оешмасы 20 минут эчендә урынга килеп җиткән. Хәләкәт 22 октябрь көнне иртә белән 8 тулып 15 минут тирәсендә булган. Дәүләт автоинспекциясе мәгълүматы буенча, Лада Гранта автомобилен йөртүче 32 яшьлек хатын-кыз Җәлил бистәсеннән Ознакай шәһәренә юнәлгән. Беренчел тикшерү буенча, ул хәвефсез тизлекне сакламый, руль идарәсен югалта һәм машина юлдан чыгып әйләнә. Хәләкәт нәтиҗәсендә машина йөртүче шунда ук вафат була. 93 елга водитель әлеге хәләкәттә хәлак булды. Шуңа күрә бу инде безнең Ознакай районында 6-нчы шундый хәләкәт, хөрмәтле ознакайлар. Барыгыздан да сорыйбыз, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозмаска. Хәзерге вакытта хәләкәт буенча тикшерү алып барыла. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Куркынычсызлык коешын бәйләмәү үз-үзеңне алдауга тиң. Рәхимсез хәләкәтнең нәтиҗәсе дә шул була. Хәлак булган хатын шофер үзе идарә иткән машинаның куркынычсызлык коешын кресло аркасына бәйләгән. Машина әйләнеп төшкәндә бу хата аның машинадан чыгып очуына китергән. Хатын алынган җәрәхәтләрдән шунда ук вафат булган. Шуны онытмагыз, куркынычсызлык коешын куллану хәлак булу яки җәрәхәт алу ихтималын 2,5 тапкырга киметә. Әлмәт Мөслим төбәк юлының 2700 чакрымын яшәү өчен инфраструктура милли проекты кысаларында яңарттылар. Татнефтедор җәмгыяте белгечләре иске өслекне алыштыру, яңа асфальт җәю, юл корыйларын төзекләндерү һәм юл билгеләре салу буенча эшләр башкарды. Бүгенге көндә Әлмәт районында төбәк юлларының быел яңартылырга тиешле 6 участогының 5-сендә ремонт эшләре тәмамланган. 2025 елда гомуми озынлыгы 18 километрдан артык булган 6 участок ремонтлана. Исегезгә төшерәбез, быел Әлмәт районында юлларга масштаблы ремонт ясала. Эшләр Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм район башлыгы Гүзәл Хәбетдинова ярдәме белән мөмкин булды. Герцен урамы буйлап җәяүлеләр зонасында юл ремонтланганнан соң транспорт чараларының хәрәкәтенә һәм тукталышына тыю эшли башлый. Бу территория хәзер җәяүлеләр өчен генә, бу зонага машина белән керү гадәте әле дә калган. Хокук бозучылар белән ничек көрәшү турында киләсе материалда сөйләшәкбез. Җәяүлеләр зонасы знагын күпләр соңга сукмый. Һаман иске гадәт буенча җәяүлеләр участогына машина йөртүчеләр үзләренең машиналары белән керәләр. Реконструкцияләүгә хәтле дә монда халык күп йөридер. Ремонттан соң инде аның саны күпкә артты. Чөнки бу урыннан күпкә уңайлырак һәм тынычрак йөрергә.
Ләкин җәяүлеләрнең тынычлыгын бозучылар шактый икән. Моңа инаныр өчен әлеге урында берничә минут күзәтеп торуда җитә. Күпчелек машина йөртүчеләр бәлки яңа тәртипне белеп тә бетермидер, ләкин машина йөртүченең төп бурычы юл билгеләренә карап хәрәкәт итү тора. Җәяүлеләрне бары тик җәяүлеләр генә аңлый, ди халык. Вот сделали действительно дорогу. Бу чыннан да җәяүлеләр өчен ясалган юл, ләкин машиналар ничек йөрделәр, шулай йөриләр. Бордюр аша керәләр, хәтта искәрмә дә ясыйсың, барыбер файдасыз. Шулай ук машиналар куялар. Бу җәяүлеләр зонасы икәнне күрмим микәнни ул? Менә билгеләр тора, кешеләр аңламыйлар мөгаен. Не видно, что действительно это пешеходные знаки стоят. Ну, люди не понимают, наверное. Тем более скамейки поставлены, это тем более люди ходят, ездят, это неудобно. Днем ездят и вечером ездят, прям вот ставят много машин, очень много. Мы прям Көндез дә кичендә йөриләр һәм монда үз машиналарын куялар. Алар бик күп. Мин карап утырам көне буе. Алар билгегә карамыйлар. Тыю билгесе бит әле ул. Андыйларны турыдан-туры җәзага тартырга кирәк. Ну, наказывать таких надо, прям наглые. Мондый хукук бозуларны туктату максатыннан хукук саклау органнары белән хезмәттәшлек итү идарәсенең җәмәгать тәртибен тәэмин итү бүлеге хезмәткәрләре эшли. Алар билгеләгән чикләүләрнең үтелешен күзәтә. Рейд вакытында белгечләр хукук бозучыларны тоталар. Бу рейд вакытында алар аз түгел иде. Узып китүче машиналар саны да, килеп туктаган машиналар да әлегә һаман күп. За данное нарушение предусмотрено наказание в виде предупреждения и штрафа до 3500. Выписываем штрафы по статье 3.6 КоАП РТ. Административ беркетмә төзелгәннән соң комиссия җәза чарасы, кисәтү яки штраф турында карар кабул итә. Әгәр дә сез хукук бозучыларны күрсәгез, алар турында хәбәр итәргә хукуклы. Моның өчен бары машинаны, аның дәүләт номеры һәм тирә-юнь территориясе ачык күренерлек итеп фотога төшерергә һәм ачыкланган хукук бозуның датасын, вакытын һәм урынын күрсәтергә кирәк. Бу хакта экология һәм төзекләндерү департаментына телефоннан хәбәр итәргә мөмкин. Белешмәләр өчен телефон 33 46 13. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Соңгы вакытта сыйык көн күреш калдыкларын елгаларга, урман массивларына, юл буендагы канауларга һәм урам канализация шелтәрләренә агызу очраклары ешайды дип хәбәр итә табигать сакчылары. Мондый гамәлләр экологиягә җитди зыян гына китереп калмый, ә кешеләрнең сәламәтлегенә куркыныч тудыра. Инженерлык шелтәрләрендә аварияләр китереп чыгара һәм әйләнә-тирә мөхитне пычрата. Еш кына хукук бозучылар үзәкләштерелгән су агызу системасын калдыклардан котылуның бушлай ысулы буларак кулланалар. Шунлыкта исә бу санитар һәм экологик нормаларны тупас бозу. Ассенизация машиналары агып төшүче суларны махсус җиһазландырылган кабул итү пунктларына гына агызырга тиеш. Бу таләп сыек калдыкларны чыгару белән шөгыльләнүче барлык оешмалар һәм шәхси ташучылар өчен дә гамәлдә. Әгәр сез мондый кагыйдә бозуның шаһиты булсагыз, бу хакта экология һәм төзекләндерү департаментына 33 46 13 телефоны буенча Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгының Көньяк Көнчыгыш территориаль идарәсенә 33 03 26 телефоны буенча тапшыруыгыз сорала. Аның өчен автомобиль номеры, агызу процессы һәм машина билгеләре күренгән видео ясауда урынлы булачак. 2026 елның 1 гыйнварыннан Россиянең барлык төбәкләрендә, шул исәптән Татарстанда дәүләт кадастр бәяләмәсе милли киңлек мәгълүмат системасы ярдәмендә үткәреләчәк. Бу техник яңарту гына түгел, бу җир һәм мөлкәт ресурсларын төгәлрәк, ачык һәм гадел идарә итүгә сыйфатлы күчү. Бу хакта безнең төшерү төркемендә Росреестр идарәсенең Әлмәт бүлеге башлыгы Эльвира Аблеева сөйләде. Теманы Алсу Ахмаджанова дәвам итә. Кадастр бәяләү күчемсез милек объектының кадастр бәясен билгеләү өчен үткәрелә. Аны Россия Федерациясе субъектларында махсус төзелгән дәүләт бюджет учреждениялары билгели. Ә һәр төбәкнең башкарма хакимият органнары раслый. Бүген кадастр бәяләүен үткәрүдә мөһим бурыч. Бәяләүдә катнашучыларның үзара бәйләнеше өчен бердәм платформа булдыру. С января 2026 года, благодаря единому программному 2026 елның 1 гыйнварыннан бердәм программа ярдәмендә барлык катнашучылар бердәм система кысаларында актуаль мәгълүматлар нигезендә хезмәттәшлек итәчәк. Күчемсез милек объектларының кадастр бәясе объектив рәвештә билгеләнүе һәм икътисади нигезле булуы мөһим бит. Чтобы кадастровая стоимость
объектов недвижимости определялась объективно и была экономически обоснованной. Эльвира Аблеева сүзләренчә, әлеге системаның өстенлекләре җитәрлек. Бу бөтен ил өчен бердәм кагыйдәләр, төгәл киңлек мәгълүматлары, гражданнар һәм бизнес өчен уңайлыклар. Шулай ук бу платформада участокларның шикләрен, объектларның характеристикаларын, адреслы мәгълүматны алда тикшерергә һәм кирәк булса, аларны сатып алу яки төзелешкә кадәр тиз арада көйләргә мөмкин булачак. Хочу обратить внимание, что в 2026-2027 годах 2026-2027 елларда Татарстан Республикасында күчемсез милекнең бердәм дәүләт Росреестрында исәпкә алынган барлык җир участокларына һәм республика территориясендә урнашкан капиталь төзелеш объектларына карата чираттагы дәүләт кадастр бәяләмәсе үткәреләчәк. и объектов капитального строительства на территории республики. Алса Ахмаджанова, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Иске Әлмәт мәдәният йорты сәхнәсендә тарих аша узган бөек җиңүне дә Татнефть компаниясенең беренче адымнарында күргәннәрнең тавышлары яңгырады. Бирдә эшләмәүче пенсионерлар Татнефть профсоюзы әгъзалары арасында үзешчән сәнгать иҗади бәйгесенең йомгаклау этабы узды. Исәнмесез, Татнефть компаниясының хөрмәтле хезмәткәрләре һәм ветераннарыбыз. 2022 елдан бирле үткәрелә торган Тамырлар фестивале иң элек Әлмәт территориаль беренчел профсоюз оешмасы өчендәге бәйге буларак оештырылган. Хәзер исә ул төбәкара дәрәҗәне клачлап үзенең популярлыгын раслый. Быел фестивальдә 14 коллектив катнашты, ә конкурсантларның гомуми саны 110 кеше тәшкил итте. История — это те люди, которые каждый день, несмотря на сложности, погодные условия, социально-бытовые условия, вы делали честно свою работу. И, наверное, никто не приезжал особо-то и не устраивал концерты, не проводил какие-то мероприятия, а это тоже делали вы сами. Вы сами себе создавали досуг, вы сами себе делали праздники, и этот талант, этот запал, он остался и всю жизнь. И вы продолжаете заниматься любимым делом. Фестивальның исеме Тамырлар символик мәгънәгә ия. Нәкъ менә ветераннар, компаниянең тамырлары, аларның зирәклеге, тормыш сөйшәнлеге, рухи күтәренкелек чыганагы булып тора. Илхауы технологик транспорт идарәсе пенсионеры Рәзин Тәҗетдинов үзенең бер гасырлык юбилеена якынлаша. 93 яшьлек ветеран бәйгенең иң өлкән катнашучысы. Лаеклы ялга чыгу белән төп мавыгы исә баянда уйнау булса да, быел аңардан башка катнашырга килгән. Музыкаль коралы елдан-ел авырая бара дип шаяра конкурсант. Яшь чагында 5 елга якын Совет армиясе сафларында хезмәт итә. Десантчы була, 18 тапкыр парашют белән сикерә. Аннары тракторчылар курсын тәмамлап Алтайга китә. КПСС Үзәк комитетының беренче секретаре Никита Хрущев килеп, яратам татарларны дигән сүзләре белән Разин абыйга хезмәт кызыл байрагы орденын тапшырганын горурлык белән исенә төшерә ветеран. Энергиясенең серен дә яшерми. Зарядка 1,25 ел каждый день 1 сәгать. Шуннан алам мен. Биредә катнашучылар арасында безнең телевизор караучыларыбызга таныш булган йөзләр дә бихисап. Әле күптән түгел генә узган музыкаль кыз бәйгесенең җиңүчеләре монда да үз талантларын сынап карады. Фестиваль көне конкурсантлар чыгышлары белән генә түгел, җирле коллективларның концерты белән дә бай булды. Ул исә барлык катнашучыларга илһам бүләк итте. Вот так вот надо! Вот так вот надо принимать награду! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк.
Бүгінге шулар еді. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.